Евгений Чернышов күп функцияле үзәккә QR-код алу өчен махсус килгән. Ул автобус йөртүче, эштән сорыйлардай. Үз чиратын озак көтәргә туры килми. 1 сәгать дигәндә сертификатлы булды. Летом сделал прививку. Прививканы җәй ясаткан идем. Хәзер бөтен җирдә QR-код кирәк. Аны алу өчен монда килдем. Чират дип куркытканнар иде, көне буе көтәргә туры килмәде. Тиз булды. Все сделали. QR-кодларны моннан соң тизрәк бирәчәкбез диләр күп функцияле үзәк хезмәткәрләре. Чөнки илнең цифра министрлыгы яңа сервис эшләгән. Коронавирустан прививка ясаткан яисә соңгы ярты елда авырган кешеләрнең сертификатлары шунда кертелә һәм аннан бары тик күп функцияле үзәкләр файдалана ала. QR-кодын сорап килгән кешеләргә кәгазьгә бастырып чыгаралар. Кәгазь сертификат, электрон сертификат кебек үк кешегә барлык төр хокукларны бирә. Аның белән транспортта да йөрергә була, сәүдә үзәгенә дә керергә мөмкин. Бары тик аны алу күпкә тизләтелде. Хәзер әби-бабайлар өчен оныклары, туганнары я күршеләре дә алып кайтып бирә ала. Моның өчен бары тик кулдан язылган ышаныч кәгазе генә булырга тиеш. Ышаныч кәгазен нотариуста теркәргә кирәкми. Ул кулдан язылган булуда җитә. МФЦда QR-кодлы сертификатны алу өчен хезмәткәрләргә паспорт күрсәтү кирәк. Моңарчы дәүләт хезмәтләре порталында теркәлү таләп ителә иде. Бу исә эшне шактый тоткарлады. Шуңа көннәр буе халык чират торды ди хезмәткәрләр. Бик озак портал госуслугасы эшлидер. Хәзер тизрәк хезмәт күрсәтәбез кешеләргә. Яңа сервис аша сертификатларны кичә бирә башлаганнар. Бер көн эчендә 5400 кеше алган. Он не содержит никаких медицинских характеристик. Бу сертификатта нинди вакцина ясатылу, кайсы медицина үзәгендә кадату турында бер нинди мәгълүмат та юк. Бары тик аның яраклык вакыты, исем, фамилия һәм паспорт номерлары гына. Моңарчы дәүләт хезмәтләре порталыннан шәхси кабинет аша сертификат алган кешеләргә яңадан килергә кирәкми. Икесе дә гамәлдә булачак. Подтвердить и получить, приходить за этим сертификатом не нужно. Бу интернетта смартфоны булмаган кешеләргә күп функцияле үзәк аша сертификатны кәгазь вариантта чыгартып алу мөмкинлеге. Уннарда килдек, талончык алдык, менә уже чыктык готовый булып. Асылда пенсия яшендәге өлкән кешеләр QR-код алу өчен чират тора. Көттөрмәс өчен хәзер МФЦлар иртәнге 8-дән көндезге 11-гә кадәр бары тик шул юнәлештә хезмәт күрсәтә. Шимбә көнне 9-дан көндезге 3-кә кадәр кабул итәләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.